булсын иде. Чит илләрдә ничегрәк икән? Әйдәгез әле видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Сәлам Брюссельдан! Милли ашларны без бик яратып ашыйбыз. Сарманга кайткач та үзем дә, бөтен туганнарым үземә олы бәлешләр пешереп ашатырып, пәрәмәчләр, бәрәңге тәкәләре. Кайтка, өйгә кайткач, Брюссельдә дә аны сагынып искә алам да, үзем өчен дә пешерәм, балалар өчен дә. Аннан туган дусларым да бик күп татар хатыннары, аларны да чәйгә чакырганда үзем гөбәдия дә пешерәм. Бик уңышлы чыга, тәмле, бар, барсына да ошый. Аеров апа, пельмень, токмач, чак-чак, пәрәмәч. Урта диңгез буенда Испаниядә без һәр җәйне татар балаларына лагерь оештырабыз һәм анда без һәр көнне дигәндәй милли ашларны пешерергә өйрәнәбез. Кыстыбый, якмыш яисә бик җиңел ясала. Ашларыгыз тәмле булсын, сәламәт булыгыз. Брюссельдән сәлам. Димәк, безнең халык читкә киткәч тә, безнең татар ашларын ашый икән, сагыналар, әлбәттә.